Татар информ 1990 жылдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Әллә теш, әллә өн. Алсу еш кына үзе бер тапкыр да күрмәгән урыннарны, татып карамаган тәмнәрне, ишетмәгән моңнарны сагына. Әллә нинди экзотика тарта аны. Күңеленең әллә кайсы бер кылы, шит ятмаганы көйле кебек. Кайчакларда уйламаганда, көтмәгәндә укыл соң шиккә җитеп тартыла да, күңелне рәхәт бер сагыш билеп ала. Бүген дә каяндыр адашып килеп кергән мандарин исе аның күңелен иләс-миләсләндереп куйды. Ул үрелеп бер мандарин ала да, иркен балконга чыга. Әкрен искән йомшак җилгә каршы басып мандарин әрши. Әллә каян гына ниндидер бер ятмаң ишетелә. Урамда ятагачлар үсә, кешеләр икенче бер телдә сөйләшә үтәләр. Барысы да ят, әмма рәхәт, экзотика. Былай да яшәп була.
Эльза бик кішкенеден тылсымшы болырға қияллана. Әнесі аңа ешқына, қиялыйым менен, сен бұлайда тылсымшы бетінде. Көр, менен тұрмышымны нешік матурладым деп сүйе. Әнесінің бұл сөздерінен соң Эльзаның тылсымшы болу тіләгі нығайғына бара. Октябрь, сиңа нәрсә булды? Меланхолия? Нәрсә булгансың аңа? Ул бер туктаусыз елый. Бер ноктага текәлеп, дәшми тора. Китәм ди. Календарьда бөтенләй китәргә булган. Мине барыбер бер кем дә яратмый. Китсәм барысына да яхшырак булыр ди. Миңа салкын. Җылына. Синең җылы киемнәрен юкмы соң? Оекларың? Кирәк булса мин сиңа бирәм. Үземдә дә бар баллы.
üzerine nindi zor cevaplılık yüklediğin eligine anlay başladı. Октябрьнің yazmışı onun kullarında ikendi. Kim aytgan seni birovdan yarat dedi? Meni hem yarata. Oktyabrda men kofe içip kitap o'qib o'tirishga yaratam dedi u. Ondan so'ng o'zine qahva, menga mo'jilaga ham bitnik solib shay pishdi. Shunday ta'mli bo'la ol shay, tilingni yutarliq. Biz жылы shaylarimizni birganib, divanda o'tirgan kelish shu shayni ishamiz. Әне миңа рәсемле китап бирә, я булмаса үзе кычкырып укый. Мин тыңлыйм. Мондый кичләр бездә октябрьдә генә була. Шуңа да мин сине бик яратам. Чынлапмы? Әмин октябрьда şey поездилеген запасларымды ошырдым. Шуңа да түзімсізленіп сені күтіп оламын. Тәмілі болыңыз. Әйе, мен де нәқ шулай эшлейм. Şey uyuşurken zapaslarımızga жетiştiririz. Октябрьда ең сынды албалар өлгіре. Алар ең дәмлісі болады. Kendisi? Kızı balası? Kumesiz görünesin kolay. Кош бит. Kuş kanı bulgan. Бер нәрсә эшлисе килми. Нишегенде bir нәрсә эшлисе килми. Ашыйсы да, сулыйсы да килмийми? Алай юк булды. Ярый икән алайса, мин инде куркып киткән идем. Ә син кая барасың? Син кая барасың? Ayını çiztartırga. Ә ойны чистартасы да бармы ди? Var. Kimde bulsa çiztartırga tiyişli dinde adam. İşliyse kendine kudurak kına olmayı. Ә ярыймы? Мин дә сиңа ярдәм. Senin mi ben iyileşirsin kimdi? Varasın kiler mi? Yarı, harap durursun. Ә ярыймы? Мин дә сиңа ярдәм итәм. Min çiztartan eşiğirenedir. Ә сиңа бу эшне кем кушты? Bereket koşmadı, uzun işliyim,
Uşkanla kötüp dursa. Sen bek ışşar hem akıllıdır diyeceksin. Sen de özüne birer şığın tap. Ay bek bırakın ha. Onaydı sen şizgat nasıl? Sen birer yıldız al. Mesela Şiirgen yıldız. Hayır şu yıldızlarla da tuzak kınabi. Hayır. Dün ayaz bugün. Yıldızlar şekreyip tura. Romantikaga berilesi kile. Elimine koy şun şuşula yıldızlarga yakına yeridimi. Көрілсе, шүплеп те алырға була бит. Құлнығына сызасы. Парижда да Эйфель манарасының ең ұшында йылдызлар шушыла яқты янам екен. Yıldızlar kayda da birindi bu. Avulda da, Parijda da. Бір мұғжиза болсын айтайық міне. Қаршыңа әкияттегі жүн келіп шықсын да, ең зор тілегіңді әйттейсін еді меңа. Бір мезгілге гіне Парижға алып барып қайт дияр еді. Pardonnez-moi ce que brise l'enfant. Pardonnez-moi, aidez-moi comme avant. Je t'aime trop et je ne peux pas vivre sans toi. Pardonnez-moi ce que brise l'enfant. Pardonnez-moi, aidez-moi comme avant. Je t'aime trop et je ne peux pas vivre sans toi. C'était le temps que je t'aime. Nous deux on verra. Heureux dormir à l'heure. C'était le temps que je t'aime. Je voulais vivre d'autres amours, d'autres je t'aime, d'autres choses. Mais c'est des fois qu'elle va vivre mon amour. Pardonnez-moi cette brise d'enfant. Pardonnez-moi, aidez-moi comme avant. Je t'aime trop.
Шыңға ашмаған ең зур хыялым ул. Парижға барып Эйфель манарасын күрү. Хайыр, шыңға ашмаған хыялларым бик күп минем. Яраткан кешем белән гомер кичерергә насыйп булмады. Илчелектә тәрҗемәче булып та эшләмәдем. Төрле илләргә сәяхәткә дә йөргәнем юк. Шулай да мин бәхетле. Һәр хәлдә бәхетсез түгел. Кайчандыр барыбер бәхетле булам дигән антымны үтәдем. Шушы антны биргән көннән соң нәкъ 10 ел вакыт үткән дә киткән бит. Париж турында тәмам баш тарттым дип уйлаган идем бит. Ә менә бу йолдызлы төн барысын да үз урынына утыртты. Эйфель манарасыннан йолдызлар шушылай якты яна микән? Нишләмәле аны үз күзләрем белән барып карамаска? Мин барам. Мин һичшиксез барачакмын. Үпкәләсә үпкәләр Фәрит, мин барам. Париж турында авыз суын кырыта иде бит. Беренче мәхәббәтем. Руслан. Менә үз күзем белән барып күрермен дә, 10 ел буе газаплаган сорауга бәлки шунда җавап таба алырмын. Мин аны беренче очратканда ул күзгә чалынырдай бер җирдә булмаган гап-гади бер кыз иде. Кандайдыр кызларны сыратышкан дип йөртәләр гадәттә. Күзлекле, чәчләрен артка кыйрап тегелеп куйган. Өстендә арбузы, кара итәк. Әллә нисез дә кәкре түгел аякларында тигез табанлы бар яктылар. Миңа бу мәхәббәтне Иблис, бүләк иткән ахыры Аллаһтан дип ялгыштым булса кирәк. Тоташ, газаптан торган мәхәббәтне кемнән дияргә соң? Мин көннән-көн тәмуг кисәвенә әйләнә барам. Һәм аннан бер ничек тә ваз кичә алмыйм. Мине Нәфисә очрашуга чакырды. Чиркәүгә. Ишекләр ябылгач, шәһәрнең ыгы-зыгысы тынып калды. Без бөтенләй
Karşıma gider miydi? Ул көнне Каракүлдә ике вакыйга булды. Ул көнне карчык дөнья белән алыш-бирешен изде. Ана үлемсез булуына ышаналар иде. Allah mucizası. Шайтан тоткысы. Ул көнне Каракүлдә ике вакыйга булды. Ул көнне гаиләдә төшү кыстынды. Туды. Аны күргән берәү телсез калды. Allah mucizası. Шайтан тоткысы. Ул көнне Каракүл халкы икегә бүленде. Яхшыга түгел бу шарасын күрергә кирәк.
вакыты. Берсе бигрәк тә хәтергә тирән уелып калды. 2 балалы гаилә яши анда. Әле тутый кышта асраган булалар. Кич иде. Әниләре аш бүлмәсендә кайнашты. Аннан улы улының дәресен хәзерләтте. Бала караватында күкрәк баласы да бар иде. Аның янында күбрәк әтисе кайнашты. Кулын алып тибрәтеп тә алды. Кич буе шулай мәш килделәр. Шаярышып та алдылар. Улы малай шуклана башласа, шелтәләделәр. Башта мин аларны нишләп барысы бер бүлмәдә җыелышып утыра икән дип аптыраган идем. Бакса, аларның башка барыр җире юк. Мин яшәгән болын хәтле зур йортта һәркемнең үз оясы бар. Әле алардан башка күпме бүлмә буш тора. Хуҗабикәмнең караваты хәтле бүлмәдә 4 кеше яшәп яталар бит булар. Нишләп бу кешеләрнең берәүләре кысап урынга да сыя, ә икенче берәүләре иркенлеккә чыдый алмый. Ләкин мондагы кысанлык никтер сизелми иде. Үзара аңлашу, карашларындагы ярату, ихтирам, мин аш ялангач сукбай хәлендә калган мәшинең күңеленә сары май булып ятты. Минем шушы шук малай белән уйныйсы, хуҗаның аягына ышкылып үтәсен, хуҗабикәнең алдына менеп сырпаланасы, бишектәге сабыйның йокысын саклыйсым килде. Никтер менә шуларны сагынам мин. Минем алар янында буласым килә. Бу иде. Ярату яши иде. Qu'est-ce qu'elle est, je comprends.
Hürmetli tomoshachilar, mine Garif teatrында birinchi topqir Qalbning өр-яңа проекты булды. Sizni пайда qarşı aldılar һәм бүгенге tomosha атмосферасына күмәргә ярдәм иттеләр. Минуты славы проекты финалисты Марат Шайдуллин. Шиһабетдин Марҗани исемендәге 2-нче татар гимназиясенең 3-нче сыйныф укучысы Тансылу Хәсәнова. Тансылу. Менә ул безнең бәләкәчебез. Әлбәттә инде сезнең каршыгызда Кариев театры артистлары. Булат Гатауллин, Алсу Шакирова, Илдар Гатауллин, Гөлназ Галимуллина, Илнар Низамиев, Альбина Нугманова, Динар Низамиев. Җырчылар, халыкара һәм бөтен Россия конкурслары лауреаты Татарстанның атказанган артисты Айгөл Хайри. Айгөл безнең Қалиптә шулай бик күп тапкырлар катнашты. Кайтып киткәндер бәлки. Безнең егетләребез шулай ук менә чәчәкләр китерүче Казан театр училище студентлары Денис Михайлов һәм Альмир Ахадуллин. Театр Алсу Файзуллинаны әйтмәдегез ди. Алсу, әлбәттә Алсу. Бик зур рәхмәт безнең артистларга. Чыннан да репетиция безнең шайбу премьерасы чыга. Сезне көтәбез 28-29 мартта. Ринат абыйның аңа рәхмәт, ул да бүген залда репетициялардан чыгарып бераз гына алга арасында менә алар шулай көч табып, энергия табып бүгенге кичәгә әзерләнделәр. Рәхмәт сезгә артистлар. Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтында Венера Ганиева курсында укучы студент, күп санлы бәйгеләр лауреаты Ләйсән Миңнуллина. Әлбәттә, Джуна төркеме. Джуна Кабат Талип белән. Талипның кичәсендә актив катнашучы төркем. Шулай инде хәзер без төп составка күчәбез. Сценарий авторы, Талип активисты, шагыйрә, журналист Луиза Янсуар. Режиссер Әминә Миндиярова. Сценограф Лия Халикова. Таныш булыгыз Сергей Скомороховның укучысы, беренче тапкыр Қалиптә. Әзерләүче Қалип төркеме. Аларны да әйтми китмибез, әлбәттә инде сез аларны беләсез. Монда күбесе Қалипның актив томашачысы утыра. Ул Йылдыз Миңнуллина, Рания Госманова, әлбәттә Гөлчәчәк Шәйхетдинова һәм Энҗе Гыйзатова. Хөрмәтле тамашачылар, Мандариннар китабының авторын сәхнәгә чакырга вакыт җиткәндер. Кем соң, бәлки әле күпле кайберләр белмиләрдер, артистларның да күргәннәре юктыр. Әлбәттә ул килеп репетицияларга ишектән генә карады, хәтта аны кертергә дә җөрьәт итмәдек. Бик дулкынлана Ландыш Әбүдәрова. Ландыш ул Казан федераль ул вакытта дәүләт университетында укыган. Анасын инде Уфада Кызылтам газетасында бик күп еллар журналист булып эшләгән. Аннан Казанга килгән. Бәхетен тапкан. 2 кызы монда.
геройлар Ландышның тұрмышынан ғына алынмаған, біздің әрбіріміздің өз барьері. Ландыш жолайып, менің яқын кішім. Міне аның яқынлары. Біз кеше ақырында, міне қазір лотереялар кімдер алды? Әлбәтте енді автограф сессия білен Ландышның өзі қолы білен ясаған бүләклерін аласыз мұнда лотерейда, яғни авторның бүләклері аңарда сюрпризлар болacak. Яғни кешенің 3-ші өліші. Сүйінбеке журналынан, әлбәтте Ландыш Сүйінбеке журналисті бүгінгі күнде ана етмедік. Oile. Siz belki mudarak çevirsiniz. Zülfiye, Edile, mine kızları, İldar. Oktanıştan enileri gitti. Ufa'dan apası gitti bugünkü günde. Dolkunlanуынан üzümнің шешекlerimni Қалеп isiminden, Кореев театры isiminden birge unutqanмын. Ландыш, bu bizden. Татар информ 1990 жылдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.